1 октябрдан армияга чакырылуудан кошуп жүрүүчүлөр үчүн талаптар кырысланды. Повестка алып да харбий комиссариатка келмеген үчүн штрафлар 10 мыңдан 25 миң сумга кадар арттырылды. Медицина текшерүүнөн бош тарткан үчүн 15 мыңдан 35 миң сумга кадар штраф каралган. Информирую всех, что с 1 октября административный кодекс ужесточился. За неявку без уважительных причин сейчас у нас штраф от 10 до 25 тысяч. Хәзер повестка шәхсән кулга гына түгел, заказлы ход белән һәм электрон рәвештә дә тапшырылырга мөмкин. Если человек не получил ни электронное письмо, не посмотрел или не получил заказное письмо, оно считается доставленным. И также мы уже будем возбуждать административные дела. Это первый этап, после которого, если человек уже не пойдет, то нам придется возбуждать уже уголовные дела. Тагын шунысын да әйтергә кирәк, армиягә чакырылучы егетләр махсус хәрби операция зонасына җибәрелмәячәк. 1 гыйнвардан хәрби хезмәткә чакырылу яше 30 яшькә кадәр арттырыла. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.